Алсу. Син мәктәптән нәрсә алып китәсең? Мин үзем белән карандашымны һәм китабымны алып китәм. Карандашым, китабым, узды китте юлларым, дәфтәрем һәм биналым, сау булыгыз дусларым. Бер дәрестә узып китте, 11 ел вакыт, коридорда тәнәфестә, үткәндә чабып, ашыккан кыз булып чыкты. Без бердә юкка, төбәлеп карап торабыз, чиксез уфукка. Карандашым, китабым, узды китте юлларым, дәфтәрем һәм биналым, сау булыгыз дусларым. Карандашым, китабым, узды китте юлларым, дәфтәрем һәм биналым, сау булыгыз дусларым. Sağ buluruz dostlarım. Sağ buluruz dostlarım. Zor durmuşlar start bire, soңғы кыңгырау, төшкә генә керер инде. Дәрестән тызлау, тормыш формулаларында, сеңде дигәнләр, канып куйган укытучым, сезгә бер рәхмәт. Карандашым, китабым, узды китте юлларым, дәфтәрем һәм биналым, сау булыгыз дусларым. Карандашым, китабым, узды китте юлларым, дәфтәрем һәм биналым, сау булыгыз дусларым. Тормышсың алалар шаулый тулай тора, хәрби хезмәт биш пакетлар, утырмабыз еллар. Зачеткалар тәмбесе юльсыз аңлаттыру, ниндидер нәрсә ясап, максат чәкчә булу. Карандашым, китабым, узды китте юлларым, дәфтәрем һәм биналым, сау булыгыз дусларым. Карандашым, китабым, узды китте юлларым, дәфтәрем һәм биналым, сау булыгыз дусларым. Карандашым, китабым, узды китте юлларым, дәфтәрем һәм биналым, сау булыгыз дусларым. Карандашым, китабым, узды китте юлларым, дәфтәрем һәм биналым, сау булыгыз дусларым. Сау булыгыз дусларым. Sağ buluruz dostlarım. Ay balalar, hayırlı yıllar balalar. Зур рәхмәт Илсия Фәтхетдинова Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгінгі күндә шыннан да бүтін Татарстан, Башкортстанның һәрбер радиосында, һәрбер мәктәпләрдә нәкъ менә шушы җыр яңгырый һәм ул җыр махсус менә шушы 2021 елның икенче иң яхшы гимназияның, татар гимназиясының 11 А сыйныфы классларына багышлап язылган җыр иде. Бүтән дөньяда яңгырасын, ә менә нәксез һәрберегез аерым-аерым бу безнең җыр дип белергә тиешсез. Бу чынлап та сезнең шәхси җырыгыз.